Yol sokmağın tüzelir degen. Bu arada turmuş kaçtı. Lampışkalar inip durur degen. Karanlık sünler, lampışkalar inip her bir bağına başında degen. Koya anda on şunu uylar kaç, şunun başına kilitirge. Her bir bağına başında tuğul bilyakım o. Şer tatlı başta onu. Her bir bağına mı? Karam yevil bizde. Yuvanı kuru kuru al bitirgenler. Nöşeğra, Türk sıra kireksin. Yazı da her birisinde dur. Kurun mur bizde her birisinde dur. Yazı da. Мына шул хатты шушы әле чыгарган Америкның китабындагы таптым шул шагырын. Тегеләрендә Татарстан шагырында тегеләрендә берсендә юк шул шагыр. Куян тапкан. Шул сорауны бирмәдем әле Америкка. Әле синең ул ниләр капшыкларында. Папкада тора укыйм. Жолда укыйм. Рейфабызда бит сорыйсык. А? Рейфабызы монда бит сорыйсык. Таныштырайм юкмы? Ней, без аның белән бит инде бер минимум 20 ел, 30 ел. Шулай мы? Күптән ораларыгыз, ораларыгыз тузып беткәндер инде. Я. Оныкларының нисендә сатагородларында яткан нишәдер капчык майме китереп куйдылар. Анда күп мәхул язмалар аларның ята. Ни вакыт беләдер инде аны. Ике капчык музейда менә ята. Архивы шунда күп шигырлары язган, ошошай, татар язган, шотнатып, башкырча язган, татып. Әмма ләкин бер генә шигырны башкырча белеп әйттермәгән. Как так?